Туй, ул премьера. Дидек, әйме яшикләү 16+. Гомумән менә шушы спектакль турында тулырак та сөйләшик әле. Ролең, гомумән яңа төрлеме бу? Нинди образлар булачак монда? Илгиз Зәйниевнең бу ситсы туен бит инде башка театрларда да куйдылар. Тик сездә нәрсәсе аермалы булачак? Белүемчә, ситсы туй пьесасын Илгиз Зәйниев ул махсус Минзәлә театры өчен язган булган. Безнең режиссерыбыз Айдар Җаббаров бу пьесаны укыган да һәм ул аңа кызыклып куеп киткән. Ул аны бездә дә менә куярга булды. Һәм инде анда мин Гөлнара ролен башкарам. Ул 4 парларның берсен дигәндә инде. Анда 4 пар, 4 яшь пар, алар 1 ел бергә яшәгәннәр, менә ситсы туйларын бәйрәм итәләр. Һәм менә шул без 4 пар аркылы хәзерге яшьләрнең тормышын күрәбез. Алар ничек авырлыкларны, кыенлыкларны бергә кичерәләр, мәхәббәт хакында. Гомумән бу тема гел актуаль. Әйе, тормыш хакында. Бу тема бик актуаль хәзерге вакытта, бигрәк тә менә хәзер 100 парга 68 пар аерылышалар. Без менә шуның хакта шул теманы күтәрәбез инде. Айгөл, моңарчы Айдар Җаббаров белән эшләп караганың бар идеме? Рөстәм Яхин концертында Айдар Җаббаров үзенең режиссер булды. Безнең бит инде белгәнегезчә, менә яңа дирижерыбыз килгәннән соң Данияр Соколов безнең театрда яңа концертлар барлыкка килде. Иң беренчесе ул Рөстәм Яхинга багышланган булды һәм анда менә безнең Айдар Җаббаров безнең режиссерыбыз булды. Нәрсәсе бар ул Айдар Җаббаровның шул кадәр? Нәрсә артист халкы мөкиббән ул режиссерга? Аның алымнары үзенчәлеклеме? Ул шул кадәр гениаль режиссер дип әйтерлекме? Һәр режиссер үзенчәлекле, һәр режиссер гениаль үзенчә. Менә Айдар белән белмим инде ничектер рәхәт, җиңел эшләүе, ул белмим, мин әйтә алмыйм аерып. Һәр режиссер белән эшләүе дә рәхәт. Театрга кайтасы бар бит әле. Бүленеп торабыз рекламага, аннан соң да битербез.